TMTV. Yartı kilogram селедка, 3 plitka şokolad aşağandan so'ng salqin süt içip qo'ysangiz, bog'chadagi olmalaringizni endi yumushga aşasangiz da bo'la. Selam do'stlar, TMTV telekanalında atamli crash topshiruvi ham bizda qo'noqda bugun big muzikal, big ijodiy, big artistichniy deb aytira kerak, big motor ko'rkampor Rizat, Zinira, Rizat Ramazanovlar oilasi. Kirsa aytdim. Selam Rizat. Selam Zinira. Selam. Dostum degan. Bir ko'ngilli boshlanadi bizning topshirig'imiz. Boshlama çok ko'ngilli edi bizlar. Do'stlar, borisini ko'rib tegib bitira olmaysiz, shunga ko'ra hali ko'rsattirib ko'rmaganingizni. Ya. Sen qo'rqitma. Ya, davom bir qat endi shod biz sizni ko'rib bizga o'zi bizning osh suv bo'lmasida o'zi bizning studiyamizda deb aytdik. Uzg'onida bittamlar bavurlar pishirgan edik, shulay bit. Hozir endi mana bugun baliqlar pishirasiz, lekin har şeyda pishirgancha endi bo'laklaringiz bilan tanishib, zo'r bo'laklar olib kelgan deb eshitdik. Birinchidan xayrli kun, hurmatli TMTV telekanalini qarovchi do'stlarimiz, barchangizga qaynar salomlaymiz. Esenlarmisiz? Yo'q, shunday aytishim. Hey, salam. Salam. Bo'laklar deb illansa zo'r bo'laklar deb bo'lmadi bo'ladi. Men endi birinchi taqir kelganda qoshiqlar olib kelgan edik. Soba. Ay, u qo'shiqlar bundan ko'rinmish. U qo'shiqlar bilasizmi, ular tuzli endi. Ular tuzganlar endi. Topshiriqni qarab bordim. Shunga ko'ra kuz oyi o'yinda o'ngish yo'li mana bunda bizning pomidorlar, yashilchalar, kulda baliqlar. Bol bilan erkina bir şey isharsiz, mana boshqirt boli sizga, Boshqirdistondan, tegasa Sobadan ham endi bizning balakeygina kompakt diskimiz chiqdi. Shu diskni tinglab, bol bilan 15 jir bilan 15 jir bilan birinchi tavga diskimiz. Rahim etib, qutlaymiz. kichkinagina bo'laklarimizni zo'r etib olamiz. Rizat bo'laklaring uchun rahmat. Zinira bo'laklari qo'ya. Bizning qo'shiqlarni Bizning qo'shiqlar bilmayman. Sizning qo'shiqlar Lisqozdan keldi u. Yarar endi o'sha bo'laklar Sobadan, bular Boshqirdistondan. O'shanasi kela Boshqirdistondan sinabda bor. Rizatni qilib Tilingga tizib qo'ya. Soba ishlari kelaman. Yarar. Bek zo'r rahmat bo'laklaringiz uchun. Davom bir qat bo'laklaringiz uchun zo'r rahmat. Topshiruvimizni boshlaymiz. Aytganimcha, o'zg'on topshiruvda siz endi bovur hazırlaganingiz, bugun baliq ulashyapti. Mana olishtirdim bir necha harfin, ham endi albatta bovur tugul, bugun baliq. Qisqartdik. Baliq qisqartdik. Ya, haligi garbosha, totorshendu kakra sholg'i, kim narsa hazırlay ola. Kim narsa hazırlay bila. Uqag'ana kerak tugul, yami? Yarar. Bulat, kakra sholg'idan, garboshadan men endi joylarga qisuvni ishlarimiz, narsa o'zim ishlab qaraganim bor. Men qizdirarman tobada. Onun garniri bo'lur ris, dugi. Yarar. Onun garniri bo'lur dugi. Shunda bir narsa mendab qarab olamiz, tamli bo'lur. Ha, birer salat. Birer salat. Salatni yasarmiz pomidor, cho'rkadan chiqarilgan sir, so'g'onni vaq etib turibizda, shuni mayonez, tuz, shab bo'lacaq. Endi ko'z oldimga keldi hozir. U tamli salat, bu qizdirilgan baliq. Ya, Zinira. Men duxovkada pishiraman baliqni. Butunlay, nasha olasizlar? So'g'on, yo'q endi turibmiz, damlatgichlar qo'shib mayonez bilan yanına barangga da solib. Niye turib turasan ana to'yim oldimda? Shalt motorlarni qo'ydim-da. Menda bit osh yesa kishilar ko'p bo'ladi, uni banasini bo'lib bo'lmaydi. Ishkash bo'laymiz ana. Seniki duxovkada ham bir nega salat yasasan sen bilan? Men baklajan qizdiraman. Sen baklajan kerak bo'lamsan? Yo'q, men Mana hali sen Rizatning baklajanini da olsang bo'la bo'ldi, yami? Ko'proq qizdir, kollektiv, zo'r. Yarar. Endi albatta sizga bo'lishacak. Bizning topshirig'imizdan general sponsor bo'lgan Ko'kmara Metal Savod zavodi Oshiq aksionerlik jamg'iyatidan mana shunday tabalarni senada berib hali. Kaç turlari da bor. Ko'kmara Saudiya markasi ul vaqt bilan sinalgan savod saba Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Kibet degandan Ko'kmara zavodining o'ryangi firmenlik kibeti ochildi. Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park savdo o'zagining birinchi qatında.
Kilegiz, olığız, şep tabalar, keştürüller, barısı da zavod beyelerinden. Vaqt bilan sanalgan. Sizga da kengash etilar. Bizga da Sponsorimizga rahmat. Albatta biz biz kullanabız. bo'lak gitgan tabalarni kullanabız. sug'ishib kullanmaysizdir deydi. Yo'q. Hali Pishirib, qizdirib. og'indagina qizdiramiz, qorasini timaydi pak. Yani shulaymi? Soqlab Saqlab qana. Yara. Ya, aytdik bizga kirishimiz ishga. Baliq turab narsa kerak. Biz diganda qo'yamiz, Ey, digini qo'yib, boshqa. Diganda qo'yib, Digini qo'yiq, sen buni o'zing qo'shib jibar endi. diganda qo'yamiz. Garnir pishirsin, baliqni bunda qizdirsin. Ayyo. Ya, aytdik, endi yangiliklar mana jay oyi o'zib ketdi. 3 oy. 2 oyi salqin yomg'irli, 1 oyi жылы issi bo'ldi. Nelar ishlab ilgirdingiz? Va'da berganingiz fadir bir vaqt bir intervyuga kelgach, mana kliplar chirashak, biz jurlar yozdirashak, biz necha jur yozildi, necha klip tushirildi sizlarga. Ayyo. Yakun sili boshlaydi. Men sili boshlayman endi. Aytali. Birinchidan da bütün ishlar Allohga shukr ishlandi. Biz endi Qo'yilgan planlar jayga qo'yilgan o'taldimi? planlar, jayga planlar butinsida o'taldi. Mana yangi konsert programmasi hozirladik. Bu yilgi programmada endi 13 yangi jir bor. 13 yangi. Bir yangi jir qolganlar Allah endi. bilsin. Ayyo. Qolganlar endi bir 4 jirni tegi programmadan qoldiramiz. Birinchi programmadan bu yilgi yangi konsert programmasi narsa bilan ayrıla. Bu yilgi jirlar butunisi bizning endi bütün jirlarimizning avtori yoqdoshim Oydarabek Temirbayevning jirlaridan tura turgan bo'lacak. Şuna göre türlü janrda işler qaradık. Çünkü bir kompozitordan gına bunu ötebe qabatlanu degan söz bara bitmedi. Jırları o'xshash bo'lib ketdi. Salmaq jırlarda işledik, orta tempo, tiz jırlarda. Mana şuna göre bir sahne. Ularning melodiyasi turlidir bit endi. Türlü. Degan bir o'ktara melodiyasi Faydur tizgina boshqarib, Faydur oqirin mana. Turapmi? Turap. Qarag'iz, yordam etam. Sen idasha bo'lishasizmi? Yordam etasizmi? G'omamizda itni Rizat Turi. Tunida. Suyib da qo'ytaman-da. So'yib qayta endi. Hali eshitganim qodiranda zavodga borib kolbasa yasab qo'ytadi deb. Dres bo'lsa. Dres. Do'stlar, mana shu yashab etar. Olganlar bir ot olib borganlar kolbasa zavodina. Deganda Bir ot tug'ilindi. Yana bir ot bo'tdi endi. Bir ot bo'lmadimi? Balki kichkina poni bo'lgandir. Bular namasida turab. Ya jurlar bo'ldi, konsert anlaşıldı. Yangi iki klip tushirdik Bulat. Birisi Sinikano degan jirimizga, ikkinchisi bir papiti bo'lgan degan jirimizga. Birinchi klipni endi Sinikanoni tushirdik Sobada. Adil Hamzin, Nurshot Ashadullin bitmana biz endi tege klipni tushirib bitirgan kunni Zinira fotoni qo'ygan Instagramga. Undayli mashinalar aylantirib, shunday пожарный mashinalar bilan skoriy помощь mashinalari bilan birlikda tushirganik. Bu oyda turmushda problema yetarlik, narsaga bunday kliplar tushirasiz deb Avariyalar ko'p bitindi bu turmushda. Harakatlar. Hali syujetni ko'rmaysh endi. Biz endi nechik bor shunday qabul etdik. Tege bilbetinde basuda da, o'rmonda da tushirasi kelmay, azrak. Endi bir azrak o'sish kerak narsadir, ikkinchirak ishlab qaraysiz. Ma'nasi kerak, ishtalaga kerak. Shundayroq klip ishlab qaraysiz kelgan. Bo'ladimi bitindi? Turmush degan. Shunga ko'ra shu klipni men sog'ini ishladik, u klipni hozir. Bu klipni ko'rdim, qaradim, молодцы, bit yaxshi. TMTV telekanalida. Ko'ngillarga o'ta turgan, ijroda. bag'riga tiya turgan. Молодцы. Rahmat. Ana bir Papetib o'pgandan jaran endi TMTV production bilan tushirdik. Ansalom Abirsali. ko'rasi bor. Yangi yillarda. Bit isini chiqarib ko'rsatgach, anasini qiziq qolmay bitindi. Xudoy bit. Aliga birsi baratirsin, anasini ikkinchisiga ko'chirib. Baliqlar turaldi, baliqlarga kirishamiz hozir endi. Ularni qizdira boshlaymiz. Nessaga uzoq so'zlarga shular bit. Tezroq Yana bir qizdirsak, soat tezroq hozir oshamiz. bo'lat kerak bo'lar. Albatta. Baliqlarni bu tariga Marinadlaysizmi? marinadlayman. So'g'on. Ana odatda endi 1,5 soatga qoldirga kerak. Bizning vaqt chekli Bizning bitti. vaqt chekli. Biz ana butab, tishlarni qo'shib, duxovkaga sразу qo'yamiz. Aytadi, shulay. Bizning qonaqlarimiz shunday ilgari bo'lib chiqdi, direktda Zinira. Yirak ekan, qara o't sinani. Endi balig'in turab, hozir bunda marinad yasab, so'g'on turadi. Pishirin va so'g'on tag'in kerak bo'ladi bular. Kerak bo'ladimi? Yarar, so'g'onni biz bir birim ishlaydigan hozir birim beramiz. Bir sinov uyushtiramiz kengada, Rizatga da Rizat balig'ini tuzda sitmadi, bir ishlamadi da tutdi da qizdira boshladi.
İdeler şaşırsınlar. Аннары себебіз дейді. Andan sonra. Birazdan kuyruq koygan, katıraq koygan gibi. Майы сіптірі. Ya, konser programmasını kimler oylayayım? Yani size alıp barışı sen özün mü? İldar mı? İldar da yaşaysın mı? Шибіш-шибішлер, әлбәтте. Илдар біздің сценарийның нешегінде. Жырның күйін, сөзін бір кім бәйлене тұрған болмасы қайтыры біздің енді Айдар абай үстінде. Бүтін жырларының темалары. Ayдар abi sizin Темірбаев турында сөз бар Абай дегеш. Айдар абай Темірбаев турында. Сіздің саунд продюсер. Саунд продюсеріміз. Ол енді міне біз тауыш жаздырғандан соң Айдар абайға шалтыратамыз. Айдар абай айтамыз, жырын тыңдап қарадың ба деймін. Тыңғайдағын інімдей. Міне бұл жерде Шулайырақ керек. сөздей мыдай найтырып іштірейді, оланы бары сөйттіріп қоя. Біздің де өзіміздің ортақ ижатқа да, жұшы жырларға немдедер философта тілі білгіші деген тіл қыршылдер атырған болмасын, бүтінесі 100% идея болырға тиіштіп, ол яқтан музыка яғынан, сөздер яғынан Айдар абайның үстінде. Программаға келгенде, әлбәтті кеңешешіп шылбез шылық Илдар білән, Зенира, Айдар абай бірге отырып, сөйлешебіз, шушы жырға нендей нәрсе ішлеп бола, нендей сөздер, нәрсе сөйлеп бола, Ничек бейіп бола. Мұнда зор команда біле бүтін кеңешешіп шылбез енді. Сөйлеулерге келгенде енді, әлбәтте біз Зенир білән қайсы уақытта кеш білән қайтқаш, жүгірден ойлап барабыз, мәне бұл жыр алдында нәрсе ішлеп болыр екен, нәрсе ішлеп болыр екен деп барсы да шулай ішленді. Сіздің концерт тулайым гіл дуэт ардағана тұрам әлі? Йо, Айрым жыр дейсіз ма? Айрым жыр дейміз. Жыр дейміз. жырлаймыз. Сен ұтарып тоқиғансың бетінде. Қаралы, қоялы ол кеші бәрәңгіні. Күзге кіріп бұлар табай. Білем, тезгіне, кел. Мына қазір емен, неде жыр дейсің әлі сен? Өзің ғана. Әйде. Исләр. Ғашық ете білдің мені. Әйде, кеттік. Жоқ, бұса қалдым. Ғашық ете білдің мені, дүниямны ұнаттырып, насиплар болсын ғөмірге, яшірге ғашық болып. Ғашық ете білдің мені, дүниямны ұнаттырып, насиплар болсын ғөмірге, яшірге ғашық болып. Мұсыз Айдар жырымын. Темірбаев нұқымы. Жоқ, осы Артур Замалдин. Жоқ, Артур Замалдин нұқы. Ризат қапшалып әйдіп тұрам. Не секілді соған тұрағанда елейсің ғой? Туған яқларын еске түшем әлі. Туған яқларда соған кірген уақытларым дейді. Болды. Сен соған кәр болмай әлі бітіндей? Мұны соған мен айбердегіне керек. Ярар. Сен өзің айырым неде жырлар башқарасың? Башайларыны білемін? Башайлар бар, мен тағын тынлық деген жыр бар. Үзіңіне кігіне? Ол медленный жыр, аны жыр өйм. Яңа программада шолайық мұны Айдар абай жазып берді. Болашақ ма? Болашақ, салқын шей деген жыр. Салқын шей деген жыр? Неген яқына салқын шей? Башқа исім құшы болмай деймі? Айсти деген. Еқ, андай исім құшы болмай шол, біз бит Татарстанда, татар исімі. Ойырға да бітетігі салқын шейден? Салқын шейден ойырға ба? Сөздері шей барсан? Тәлімді. Еқ, аның құшықтасы байрақ. Дәмілі миңа сені ясаған, салқын болса да шәйің, нинди рәхәт, нинди бәхет, сенің біләні яшәуім. Дәмілі миңа сені ясаған, салқын болса да шәйің, нинди рәхәт, нинди бәхет, ясалы бірні тағым. Салқын шей деген жырны білдік. Тағы не дирек, яңа темалар бұла. Әлі біз мұңаршы ишетілмеген. Салқын шей кебек. Бұлат бүтін сірлерінде ашы бітірмегенді. Әлбәтте, концертта қалсын барсы дағын. Әлбәтте, яңа темаларымыз да бұла. Яңа юморлар, яңа костюмлар. Келігіз. Яңа қул қарақаттары. Яңа қул қарақаттары. Әм башадығы сіз бұйылны концерт турығызны енді ол Башқұртстан яқларынан шылай бет? Башқұртстаннан башладық. Башқұртстанда әлі біздің бірінші концерт программабыз. Бірінші тур әлі ол Татарстанда болған енді. Ярай, бет ол процесс ол шылай. Башқұртша демек қунақлар келе. Яңа турны екінші сезон ол енді башлана 1 февральдан 1 майға қадар, 30 апрельға қадар. Соңа көре біз енді Башқұртстанда ескі программаны, бірінші программаны қойып, яңасын әзірлеп, Татарстанға күш хәл жеп, қайтып жетеміз. 1 февральға. Әйінді Башқұртстан тамашашыларына 24 сентябрдан башлайбыз, 12 декабрға қадар біз Башқұртстанда рекламаларны қарап барығыз. Ола бірсе, әр район мәдениет йортында, әр шәһәр мәдениет йортында
Өзіміздің бірінші концерт программамыз белән сезгә кунакка киләбез. Рәхим итегез. Алла Сезгә- бирсә. Сезгә уңышлар дибез. Хәтта шул концертлар үзенең туган ягына барып концертлар кую сөенеченнән елый да елый бүген. Зинираның инде чәчләрендә кишерләр үсә башлаган. Син балыкны маринатлап бетердеңме инде? Әйе. Безнең балык инде пешеп чыкты диярлек. Сезнең миңа хәзер Нәрсә кирәк сиңа? ярдәмегез кирәк булачак. Әлбәттә, ярдәм кирәк булачак. Ул да Таба булса, бирегез әйдә миңа. таба алабыз да. Табага сыйып Әйдә, елый менә шул балыкны күз яшьләре белән май саласың әйдә. Ха? Зинира. Май саласыңмы бу? Сау була. Күз яшьләремне чыгарамы? Кирәкме майы? Май кирәк. Син шулаймы ул? Суган тураганда ялыйсыңмы? Суган сентябрьдә гына, әле безнең сентябрь гына әйме бик свежий ахыры. Әйе, суган бик зәһәр булган. Зәһәр Әле булган. менә шундай бер фикер булды хәзер, суганга су сипмәгәннәр дип. Минем әтиләр шулай ди. Шулай диләрме? Ха? Салырак Әни булса. суган тураса Алла ди. Сусып. Абы елны- Авылыгызда эшли алдыгызмы соң? Авылга кайтып. Конечно. Алда Ярдәм ите алдыгызмы? Кайда күбрәк булдыгыз? Менә Сабадамы, Башкортстан якларындамы? икесендә дә Тигез. тигез. Көннәрен санап Сау менә. була. Майдан Башкортстаннан башлаган идек. Без инде бер интервьюда биргән идек. Быел чит илгә ял итәргә бардыгызмы? Вот. Быел чит илгә ял итәргә бардыгызмы? Дигән Сораучы сорау. барга, без быел бер кая да ял итәргә бармадык, чөнки әтиәннәргә булыштык булат. Сау. Сабада Кем- абзар, кем- Башкортстанда веранда эшләттек, булыштык. Шуңа күрә без инде әтиәннәргә әзрәк ярдәм итеп, алар белән бергә эшләп, Әле сез яшь, өлгерерсез әле. Бу. Чит илләрендә дә барып ял итәргә шулай бит. Әйе, конечно. Әле башта булышырга кирәк, ярдәм итәргә, аннан соң инде ял итәргә. әби дә шулай диде. Рез әйткән әбиегез. Я, безнең дәгә дә пешеп чыга кебек монда. О, кара Симур бөтен тутырган, күрәсең бөтен плитәне. Ул идәләр шулай буламы? Ай, ай, ай. Тутырган түгел, син майны күп салдың, май чыртып килә. Син гаепле бен. Я дуслар, шат итеп ярдәм итәсең дә әле үзең гаепле дә каласың. Ярар. Әле дегустаторда мин булырмын бүген, әйтермен әле минем фикерләремне. Хәзер әйдәгез, булай эшлик. Тәмле көрәштә ТМТV телеканалында реклама карый. Тормыштан тик артта калган шикелле тизрәк кайтканда ул башына телефон табашлаган и. Иде кереп. Нәрсә булган, нәрсә булган? Атның бердә пешерми икән, мин кара гел. Иртә торам, мен үзем пешерәм, иртә торам, үзем пешерәм. Хатыннан тыш. Үзем дә шап катып тыңлап торам. Төнере шулай башлана, бер бәпите бүпкәннән. Ай, Алла! Ей, барабыз, кая безнең табабыз ди. Менә безнең табабыз, менә аны хәзер алабыз. Алабыз да аңа хәзер нигәдер дигез алабыз. Дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Ризат Зинира Ризат Рамазановлар. Һәм бүген бик оста итеп балык пешерәбез. Балыклары пеште диярлек. Ризатның балыгы кызып чыкты менә. Ничек бар ирләрчә, шын ирләрчә, безнеңчә тоз, борыч, май һәм табада шаш итеп кыздырды. Күп май. Май күп. Майы хәтта артык калды. Зинира инде маринатлап үзенең балыгын затты. Мишкә, пичкә, духовкага дибез һәм диге пешкәннән соң Ризат яңа рецепт өйрәтмәкче була безгә. Безнең инде май булат күп артык калган иде бит. Монда Әйе. хәзер безнең балык май да Монда өстәлде. балык кыздырдык, әйе. Без инде хәзер шундый уйга килдек. Менә бу дөгене сүздек бит инде, дөге пеште. Шушы майлы, кымбагыш майлы, балык Балыклы. майы шушындай ике төрле майга Синнән кирип тора күрә. кушабыз, хәзер салабыз дөгене. Кулланып та карыйлар инде ди. Дөгене салабыз. Әйе. И шушы үстәмендәгенә шушы дөгене кыздырып алабыз. Иде шәп итеп. Катырак утта кирәктер бит. Әйе, катырак итеп. Катырак булсын. Ара мин сиңа киңәш итәм, беләсең, менә монда минем бер шундый фирменный рецепт бар. Ул да булса Италия грайсы. Италия ширемнәре, үләннәре. Италиядан кайткан. Италия. Әйдә салып аласың бераз. Давай, давай, давай. Италия үләннәре. Италия үләннәре. Бик тәмле булачак. Син булга атып тор, яма аны. Шидәме шулай менә? Мулатырга ризамын. Сидә матур бар. Вот. Шәп булды бу. Була. Я, ярдәм иттем мин сиңа. Рәхмәт. Ризат. Зинира, син сөйләндең, син нәрсә эшләргә кеше. Буласың, чөнки син баклажан алам дигәнең. Әйе, менә мин баклажанны хәзер турадым. Хәзер миңа кирәк булачак таба. Ул табада кыздырабыз. Табада кыздырабыз, әйе. Таба жарым. Шулай күк мара табасы. Май Мәрмәр салып. эслекләре бу тигән шундый мраморный покрытие. Так. Монсына да куялам, монсы да, монсы. Так, монсы булсынмы? Якынрак. Якынрак. Так. Бу рецептны кем өйрәтте сиңа? Каян өйрәндең? Үзең белдеңме? Ни өчен нәкъ менә Үзем белдем. Бер елны баклажан артык калды дагын дигән. Баклажаны артык алды да. Баклажаны ни булды? Эшләтәбез, әйдә кыздырабыз. Так.
Әйе. Уйлап, мына хәзер шулай кыздырып карыйбыз әле бездә монда да. Бу русчасы аның вклярі була инде. Ие. Баклажан в калерии. Онга, Ишарә бармы күкәйгә, өйдә? Бар. Ашардыкмы? салып. Алдан сорап куйма. Юк, теге в калерии дигәннән өйдә беләсеңме, менә иртә баштан торышка без инде иртә боткалар ашарга тырышабыз. Ну, гадәттә инде. Чөнки 3 яшьлек кызыгыз бар әле. Кызыгым бар. И менә мин, Айгизә. без авылда әти ипи кыздырайы. Сөттә генә. Име? Сөттә генә. Әзиләре менә йомыркага саласың? йомыркага салып, шулай итеп мин теге андый нәрсә ашап караган юк. Шундыйга өйрәтте, и шундый иртә белән тәмләттереп пешерә аны в калерии дигәннән. Бик ошый. Зинера. Әйе. Ну, авыр түгелән үзеңдә пешерсәң беләсең. Әле сәт ан бер сирен әйтәм, менә шулай итеп пешергәндә, йомырканы саласың да, әшә булгатасың да. Әле аңа сырда уып салсаң, от булай инде менә ансы итальянча була. Менә пишан Әле итальянча. бу приправаны дәстәсәң диген. Була алай истәсәң дә, ул икмәк инде. Менә бу эшләп барым да. Икмәк конфит була дип әйтерсең. Эшләп барым да, мин сиңа язып җибәрәмен. Әдәс мин сезгә тагын бер бирем әзерләп куйдым. Тагын бер креш булгач, креш булсын. Дәвам итсен. Ләкин аңарча бер-ике татар халык мәкалә итеп карыйм әле мин сезгә, җәме. Димәк, башлыйбыз Зинерадан. Зинера менә син башлай. Әгәр дә бер уч кымбагыш яратасыңмы? Ярата. Ярата. Бер Кем уч яратмый кымбагыш инде? ашасаң, нәрсә ди? 2 уч. Бер уч кымбагыш ашасаң, дәвам итеп тора татар халык мәкален. 2 уч. Бер чак ашарсың. Менә бу вариант миңа октый. Син нинди вариант әйтерең мәсәлән? Әйдәле. Син бит артист. Әйдә. Шүп аласың. Молодец. Менә бу дөрес җавап. Нәрсә аласың? Бер уч кымбагыш ашасаң, 2 уч шүбе чыгар ди. Кара, минем баш эшләмәде. Молодец. 2 уч кымбагыш ашарсаң, Шүп сукыр чәйне иртәгә Әй, аласың. Иртәгә шугыр чаксыз каласың. Беләм мин 5-нче сыйныфка кадәр ашаган идем. Шулай. Ризат сиңа да. Алдагы бирим алдына башта репетиция кирәк бит. Мәкаль синеке бик авыр. Бәрәңгә әйткәнди. Илтүен илтермен. Алып кайтуын син алып кайтырсың. Әйе, үзең карарсың дигән. Үзең карарсың дигән. Әйе. Кайтуын үзең карарсың. Кайтуын үзең карарсың. Шулай да. Я, экспериментлар булып яратасызмы сез үзегез тормышыгызда менә? Экспериментлар әйе. Вакыт булганда яратабыз. Вакыт булмаганда нәрсә бар шуны пешерәбез, ошый. Барсын. Барсын да. Ну, минем мәсәлә вакыт булганда теге иртә белән торасың. Ялкын икән. Өйдә нәрсә бар? Ашарга тегене кушасың, моны кушып торсаң да. Хатын бердә пешерми икән, кара гел. Иртә торам, өзем пешерәм, өзем пешерәм. Хатыннан тыш. Үзем дә шап катып тыңлап торам. Үзләре шулай була микән инде ул. Кайчан торам икән ул? Әйе. Кайда булам икән ул Ул вакытларны вакытта мин дип. исә идея булмый микән Үзең беләсең дип. ничек бар? Иртә белән мин йоклыйм, Зинера Айгизәне иртә белән сәликкә илтергә бит инде. Ризат тора өйдә. Айгизәгә иртә белән чәй ясый. Шуннан Айгизә уже торган була. Ризат бала торды бит инде, тор инде. Мин 5 километр атам да менә йокы туйыр шикелле. Ах туйыр. Синеке дә шулай. Булгалый. Әйдәгез, күчтек төп биремгә. Я Ризат инде сиңа төп бирем ребус. Хәзер менә син күрәсең экраннарда ул ребусны. Күрәсең. Йомырка. Таба. Һәм се дигән әйе. О, күкәй дисәң дә була, кайдан ничек? Сездә күкәйдәрме, йомырка диләрме? Ике төрле әйтәләр. Менә ничек бар, шулай әйт. Димәк, А, игез Ә дигән. Аңлыйсыңмы бара? Йомырка, таба, тәбәсе. Була бит инде, или тәбәсеме? Йомырка табасы булса, монда таба булыр. Йомыркасы да бар, табасы да бар. Ике төрле әйтеп була. Йомырка табасы, Таба булгач, табадагы 2 аны да әгәр әйләндерәбез. Йомырка, табәсе. Икесендә әгә. Йомырка тәбәсе. Тәбәсе! Молодец инде. Булдырдым. Ура! Тәбәсем, сиңа да шундый ребус бар, бик әллә ни авыр түгел. Кара экранга. Синең дә ребусың бар, карыйсыңмы? Күрәсеңме? Ие. Күрәсең бер бик матур чәчәк. Чәчәк. Анда һәм К хәрефе. кахарифай. Кыны Аңлыйсыңмы? кайтырга. Аны чәчәк уртасына кертергә кирәк бер җиргә һәм бер сүз килеп чыга. Чәчәкнең уртасына кертәсең дә менә бер җиренә куйгач, ул да шундый татар халкының татлы, баллы бер тәмле ризыгы килеп чыга. Чәк килеп чыга менә шундый чәк. Молодец. Киргә дә бишлеп. Бу ребусында инде шиштегез. Я, тормыш принципы. Синең бармы менә шундый принцип, тормыш принципы? Сез бит инде хәзер 5 ел бергә, шулай бит? Аллаһка шөкер. Өйләнешүегезгә дип әйтәм инде мин. Кызыгызга
3 яш, 4 яш. 4 яш тула декабрьда алабыз. 4 яш тула. Менә шундый, шул 5 елда дип әйтим, менә берәр тормышчан бер принцип булды менә. Так, безнең девиз яисә, безнең принцип. Алга, тагын бер кат алга яисә. Ансы әлбәттә инде алга ничек дип әйтергә. Безнең өлкәдә әлбәттә алга булырга Үзеңнең эшне тиеш. эшлә, кешенекен тикшермә. Бөтен тикшермис кешенекен инде. Ну ничек Бар барысы, ну кызып бит бар бер теге. Клиплар төшергәндә, тәк буларны клип инде икән. Икебез арасында гына бу инде. Ну менә кешене теге булмасын инде. Кешене Юк, кеше гаибәт, арасында гаибәт, кешене гаибәт, кирәк. юк. Гаибәт. Булмасын, әйе. Теге ничек дип әйтергә инде. Шыпырт кына үз тамашачыңа тугры булып, матур гына гаиләдә иминлек тынычлык булып эшләгесе килә. Узак еллар. Менә шул. Менә шунда бу теманы дәвам итеп, башка җырлы парлар хәзер күп бит инде алар, чынлап та, шулай бит. Әйе. Карыйсызмы клипларын тикшереп барасың, күзәтеп инде. Тикшерү дигән сүз, күзәтеп. Хәзер бит Так. Instagram, интернет шелтәре. Карыйсың. Instagram зак вакытыңда аламы синең? Юк, Шыңдырсын. юк. Юк, мин бик яратмыйм. Ышанасы килә инде. Минекен күбрәк ала. Ризат, күбрәк? Ризат күбрәк. Ул безнең телефонда, Телефонда яши. телефонда яши. Юк, яши дип Иртән инде. уянгач шунда кирип китә. Кичтән менә чакырам, Ризат, ашарга Ашарга качты яисә. Ризат, синең чыгыш, сәхнәгә чыгасың. Юк инде, телефонда дип бу мин күбрәк теге сөйләшү инде. Аралашу. Аралашу концертлар, мәсәлән, бит инде сөйләшергә кирәк бөтен администраторда үзем Ул безнең администраторда булгач, безнең концертларның шуңа күрә һәрвакыт күбесенчә минем телефон белән белеш, бәйле. интернет. Эш, әйе, күбесенчә гел телефонда кемдер шалтырата, и мин телефонсыз үземне күз алдына китермим. Алга бер көн көтүгә чыккан, монда телефон тотмый. Ни эшләдең син, Ризат? Бик авыр булдымы? Авыр булды. Тормыштан тик артта калган шикелле тизрәк кайтканда ул башына телефон таба башлаган. Иде кереп. Нәрсә булган, нәрсә булган? Кем шалтырата? Нәрсәдән артта калдым икән дип. Ярар. Чынлап та менә хәзерге вакытта әйтик шул ук парларга, хәзер җырчыларга нәрсә кирәк, нәрсә җитми менә сезнең уйлавыгызча? Безнең татар эстрадасында хәзер бит күп кеше хайп дигән нәрсәне беләсезме сез? Юк. Юк. Нәрсә ул Хайп хайп? белән дә кызыгып бармыйсызмы? Хайп ул берәр төрле вакыйга янында зур шау-шу куптару дип әйтик инде. Анда, мәсәлән, сез беләсез бит инде, безнең бер метрыбыз белән бер җырчы егетебез үзара батылга бер-берсен чакырганнары. Бу хайп менә. Әйе. Һәм шуның ише әйберләр тудырып торырга кирәкме һәрвакыт? Төрле яңалыклар үзең турында чыгарып торган ниндидер. Анда шулай булган икән, монда булай булган икән, булай итәләр икән, шулай итәргә. Сез аерым ул турыда уйланасызмы? Безнең хайплар Нәрсә белән булып, шаккат торырга икән, нәрсә эшләргә икән дип. хайплар булып тора булат. Мәсәлән, Безнең Бардадагы гаилә дусларыбызда Сабантуй булды шул Бардада. Әйе. Барда район, бер авылында, Арда районында инде. Сабантуй булды да Зинера шунда машиналарында фотога чыккан иде. Әйе, без үзенә үзе чыгып тора. Без клип төшерәбез. клип. Менә син икән аны төшергән. Вакыт узды берничә. Менә бер айлык клип төшерәбез. Миңа теге мин анда тыйна шалтыратам биреп тора алмассызмы икән бүлмә, машина ничек булыр икән дип. Телефонда. Әйе, миңа телефоннан звонит итәр. Ризат ди машина алгансың икән каттым ди. Тагын икенче кеше звонит анда. Ризат машина алгансың икән каттым ди. Мен әйтәм нинди машина алып, ничек соң сез дип инде. Әйтәм берәр ТВ каналына, берәр Татар радиосына интервью бирдем микән соң әллә машина әйттем мин диген. Каймаклар була бит инде. Шуннан кирдем, Зинера битәм әйтәм, нишләп бөтен кеше машина белән каттысың әйтәм, син бер нәрсә язганың монда. Мин үзем әйтәм Ризатка, син берәр кайда ялаганла берәр нәрсә әйттеңме соң берәр Әле син дә оныткансың инде. Юк, унытканмын, үзем онытканмын. Әле мин үзем Ризаттан сорыйм. Белмим, синдер инде берәрсенә әйткәнсең дә шаярып машина алдык дип шуннан киткәндер инде сүз дип әле анда да үзем Ризатка әйтәм. Әйе. Шуннан оказывается, Зинера тыккан фото астына безнең Илдус дигән танышыбыз, Саба җегете. Ул инде язып куйган икән коттым, молодцы, машинагыз котты булсын дип. Исән сау йөрегез Сен дип. сау йөрегез дип. Кешегә шул сүз җитә калган инде. Бөтен кеше мин әле юк, алдамадым дим. Нәрсә алдавыйсың, әйт инде, яшермә диләр теге. Менә шундый хайп шушымы икән инде. Хайп. Хайп. Сезгә хайп та җары безгә татарларга. Хайп булса да. Яхшы. Я, безнең нәрсә була монда? Нәрсә? Бу баклажаннарны бит без шулай гына ашыйбыз, мәгълүм тагын нәрсәләр булачакмы, истәләчәкме? Була, хәзер майонез белән, чеснок белән болгатып, өстенә ягып, помидорлар куеп. Бу синең карар сөресем килә, бу салат урынына була торган диберме? Әле салаты да булачак. Салат урынына була. Шулаймыни, бүген салат урынына шундый бер генә ашыйбызмыни? Ризатта салат була. Булат, суган истәгәнче мин дә моңа сарымсак кына истәсәм. Ха? Сарымсакмы? Әйе, вообще Ризат, монда беләсең, мин бөтенләй кысылмыйм. Монда син үзең билгелисең, нәрсә салырга, нәрсә эшләргә. Әйдә. Сездән тора.
Андан соң инде мен калып карап, дегустация ясап әйтермен. Сіз бүгін айрым-айрым жырладыңыз. Хәзер бергә дә бер жырлатасы килә сезне, берәр матур дуэт. Сез бинде күбрәк дуэтлар башкарасыз, шулай бит? Зинира. Бу нәрсә кирәк бу? Баклажан өстенә. Баклажан өстенә. Так. Пішкен баклажан. Қатырақмы? Помидоры уңған. Баклажанда менің ішім жоқ. Я. Башлыйсызмы берәр дуэт? Нинди дуэт? Инде иң уңышлы сезне гомән таныткан дуэт ул бул үземә генә. Шулай бит? Шулай. Хәзер калганнары да. Клуб киләләр кебек аларны. Кайсын җырлыйсыз? Берәр яңарагын. Кім иркәли шәшләр менә җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, әндәшем син иртән. Безнең иртәбез башлана, тәмле чәй һәм кыйммакытан. Бүген дә сине якыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытыбыз күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитеп үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытыбыз күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитеп үпкәннән. Ай Аллах! Мәхәббәт! Чапчаклары! Димәк, бу җырга булачак клип шулай бит? Алла бирсә. Ул инде төшерелде. Монтажлау стадиясында һәм без аны күрәчәкбез менә. Бик тиздән яңа ел. Бик тиздән яңа елда. Булат, миңа хәзер чеснок кыса торган кирәк. Менә бай бер. Йөрде ул бүген. Бер тегендә бер монда. Я бүген инде сөйләштек сезнең гаилә турында да, җырлар турында да, дуэтлар турында. Кызыгыз турында да гына сөйләмәдек әле. Я кызыгызны инде беләбез, бик хөрмәт иткән җырчысы Элвин Грей. Радик Юлиакшин. Дөрестән дә шулай. Бөтен балалар ярата. Һөнәрләре әлбәттә инде музыканы ярата, телевизорны карый, би, җырлый. Сезнең җырларны беләме язды? Безнең җырларны белә. Җырларны белә. Бөтен җырларны да белә. Өйдә инде без менә безгә сеңлекәш күбесе шаның белән инде видеолар төшереп җибәрәбез концертта булганда, микрофоннар алып, ашарын байыттырып, өеп, кул шаптырып, чәчәкләр алып килеп, без әнисе булып уйный. Шуңа күрә сәнгатькә әлбәттә ярата. Теләр идегезме сезнең арттан китүен? Үзе ничек сайлый булар? Мәсәлән, мин Әллә башка торган. Мин Әле мәктәп сөйләп куйдыгызмы сиңар белән? Ирзат безнең врач булсын, табиб булсын дип теле инде. Үзем шәй шундый өлкәдә күрәм кыз бала. Син беләсең врачка күп мукыра кирәклеген. Чамалыйсыңмы? 8 ел. 8 ел. 10. 10 булса тагы да әйбәтрәк адам. Укысын, укытырбыз. Главный белгеч булсын. Ярар. Син әнисе? Үзе сайлар дип уйлыйм. Алла бирсә. Табиб булса да ие була, кеше булса да була, бәхете булсын. Кыз баланың бәхете булсын. Я, бу кызыгыз балалар бакчасына йөри, сезне балалар бакчасына чыгыш ясарга чакыралармы? Булгалыймы? Булгалада без быел Булат Бирәктә кыш бабай булды. Мин кыш бабай булдым берсендә. Үземдә булдым. Миндә кыш бабай булдым. Булдыгыз бу. Безнең Кар кызы кем иде? Мин. Зинира. Икегез. Икебез Айгизә безне танып алды әлбәттә. Аңа әйтмәгән игез инде. Аңа Әйтмәгән идек. Шуннан үзенең бәләкәй группасы белән дә яңа каршылады. Өлкән группа белән дә безнең янда шунда биеп йөрде. Яңа әйтәм, кызым кыш бабай кем булды соң дигәнем сәйктә никсенин битти. Танаган академиясе. Мине дә таныды, әтисен дә таныды. Без булгач күңелен ышанмый башлады инде хәзер. Бик күңелен бик киң тотып. Горурланып. Яңа ел көнне әйтә ди, әтисен кыш бабай булды. Кидем шулай чакырткан игезме шнапта? Юк, үзем булдым. Булдым, яңа ел төнендә. Яңа ел төнендә үзем килдем дә балага. Үчләргә чак кайтып. Алайса димәк инде. Алайса хатлар язу юк инде. Хатлар язу юк әле, бәләкәй бит биш яшьтә. Яра. Я, Айгизә үскәч карарсың бу тапшыруны. Белерсең, кыш бабай һәм дә кар кызы турында барлык бөтен чын барлыкны. Без дуслар тапшыруыбызны тәмамлау стадиясына ук булмаса да дегустация ясау стадиясына алып барабыз. Инде килеп җиттек, иң тәмле стадия. Без синең балыгыңны бердә карамадык, духовкада нәрсә булган, әмма син үзеңдә искә төшермисең ул турыда. Зинира, әлегә менә карап торам. Күреп торасыз. Кырын күз белән генә. Менә әлегә баклажанга майонез сылап, сарымсаклы, майонезлы бер соус сылап, өстенә помидор куйды да. Бизибез. Әзер дип, шулай бит балыгында пешкәндер дип ышанабыз. Я, берникадәр рекламадан соң дегустация.
Салат. Корчмаля пачба. Парчималя, парчималя. Siz bütün нәрсе sarımsak саларғарас, bütün ризық Яратабыз, біз ғылыммен яратабыз. Соған, сарымсақ. TMTV телеканалында тәмлі креш тапшыруы хаманың ең тәмлі мезгілі, ол да болса дегустация. Менің тезірек ризатны қын қалып барасы келі. Шулай ма? Менің тезірек сені қын қалып барасың келі. Бұлай шыбыз, ғылма дегустатормын да мен. Қам екізінде ризығын мен қалып қарайым да, аннан сыңыр әйінді. Сіз ашарсыз. Әйтешекмін. Нәрсе болған, ап келмін да. Бүтін балықларыңны, дүгілеріңні барысын бірге. Әйте бұлай шыбыз. Bir balık alırız, ne bu balık? Ne bu balık? Balığına bir basın yasana, düğüne köbrek. İşte böyle olsun. Sayarım. İşte böyle olsun. İlke bir basın yasana kızı gitler. Ben de salatta kisek aldım biraz öyle. Senin bir yere aşağı oluyor mu? Bu bir degustasyon. Aşağı onun tepelişi anlatsın bu aşağı. Salat. Salatın ismi? Salat. Korçmala paçba. Parçimale, parçimale. Parçimale. Ali sarımsaqni ishni to'tirmoqchi yori ekanligini solib solg'ach ko'rib ilgirdim. Temli iş. Tamle. Tamle. Endi bunaqa degidalakdi biroz uni. Так. Degüsün sen обязательно maqtarga tiyish, çünkü приправасын sen savdo italyanski dedin. Italiano, Marano. Qo'yam boshına keldi shu italyanskiy. Turablar so'ldirgan bunda deb. İtalyan temletkichlar aybar. O'zinikini ishlaydi İtalya. Dega kelishib turabik kelishadiga. Balığını ichi kerak. Balığı bizning Dadariston ko'llarida, Soba ko'lida tutgan baliq deb. Daris bo'lsa, Tekshirma ko'lingda. Tekshirma degan ol. Tekshirma degan olma. Tekshirma. Tak. İyi. Temli bulgan şurada temli bulgan. Ya. Oy. Berengilerine iki türlü bir tane karar versin ha. İyi. Kısaylar bulgaç. Bunu bereng gösterdik misin? O zaman bırak koyda. Gösterdik Sobada da başka. Sobada da sen koyan kilisi var berengilere. Mena da bereki kapşı kaplı bir yere şunda. Balığını sayara. Yeme. Kapşıgın içerisinde yarası iyileşip bitiririz. Kapşıga jengil. Ayasın mı bu? Bu kabımda mıydı? Baklajan. Ay baklajan. Tabii mi? Vada siran. Baklajan. Kudan da başlar mı? Başlar. Başlasın değerli. Bir de aşağında kubul aşıysan yine bunda. Yine şu anda ku bilen. Oy ağzına gidelim, ağzını sormayı kana çok. Kulturnilarni gali biraz gına. İyi. Biraz gına kultur bulsun. Kulturni Biraz kişiler. kulturni iyi. Dostlarının nişik. Temli Rizat. Temli bulgan молодец. Yok öyle şunu yaptım. Yok kala. Yok ayaklara şınap. Yağlanı yarattı, kısaca yarattı. Nasıl etsen de. Rizat. Şap bulgan bu. Şöyle sarımsak var ha. Anqıp tıra. Siz bütün нәрсе sarımsak sarıgardas bütün rizat. Yaratabız. Biz ғылыммен яратабыз. Soğan, sarımsak. Konser olmanda sarımsak aşağı çıkarsın. İyi. Kus tüyden saklı sarımsak. Kus tüyden de saklı. Kısega da saklı sarımsak. Ağırtmayı bizde. Berengden başlasın verir mi? Berengisi kuatık kaçışına. Şayartam. Pişken. Şahislarım tilgeni bitin sana qarab bular. Pomidorun nişik. Mutunda da sarımsak var mı öyle? Yok. Ha? Yok. Pomidorun nastoящий. Sabinski. Sabinski. Olan Yevgenski, Shikshинский. Мен прям şunu yormalı Eyvah. değil mi? Yormalı. Pomidor pişkenle, pomidor iskitkeş. Buldurgansın. Bütün eyber bunda pomidordan Bu tıra. balık. Gar Bu bitti bir porsiyon değil mi? Anladım. İyi. Evet. Siz tartmışsın aşıysan молодец. Seninki dağdan çıktırayım şakarak şimdi. Temli bulgan. Әлі аны біздің мында вақыт санаулығына мариновать етіп бір ярты сағат өтсе. Ешілейм шақты. Ура! Силек ескерткеш. Ну, Ризат жеңер деген. Нәтиже. Нәтиже!
Я, нәтиже. Білмеймін, Бик ауыр хәлдә калдым хәзер мен. Әгәр дә ризыкларының пешеп чыгу ягыннан карасак, алар барса пешкәннәр, алар барса ашарлык, алар тәмле. Ага түле алар тәмле. Ләкин катлаулык яктан барыбер Зинерада катлаулырак булганда бүген менә шул баклажаннарны шулай иттереп алып. Сатты барсалында бутадың, инде барсалында бутадың. Мужик Әйе, барыбер матурлык яктан җиттернә монда аларны әле духовкада пешерү, әлдән синең тегендән инде бәрәңгән дә пешеп чыга, шулай бит. Шәй икән дип әйтик. Я, ул яктан, катлаулык яктан инде Зинера әлбәттә җиңде дип саныйм мин. Я, мәгълүмат син дә килешәсеңдер. Килешәм, хатын бит инде. Күңелеңә авыр алма. Җиңсәк, без Зинера. Әйе. Алма. Менә күрдеңме? Тормыш түгел ул, бакчада пешкән алма. Шуңа бүләкне бирүндә без башлыйбыз Зинерадан. Зинера безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп сыйфатлы таба. Беренче таба сиңа, яме? Мәрмәр эффектле менә шундый. Аны күрдеңме? С мраморным антипригарным покрытием нового поколения, димәк, яңа буын табалары була бу. Яңа буын юк ие безнең. Сташковый сүдә бар. Әйе, бик матур төстә. Зинера ансы сиңа. Эй, рәхмәт инде. Ризатмынсы сиңа. Лично үзеңнеке. Хатын табасы инде. Иртән бик пешерәм дип сөйләдең менә хәзер. Хәп пешерәсең була инде иртән торып. Зинера җиңсә дә бүләге тигез була, Аллага шөкер. Рәхмәт була. Яма, үзегезгә рәхмәт. Бик рәхмәт булат. Шундый ук сездә дуслар социаль челтәрләрдә, ВКонтакте һәм Инстаграмда Кукмара заводының группаларына язылыгыз, үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз, лайклар куегыз һәм гомумән үзегезгә, өегезгә әлеге товарларны алдыртыгыз. Һәм инде тагын бер кат, сүз. Әйтәсез үзегезнең тамашачыларыгызга, телевизион тамашачыларга. Беренчедән зур рәхмәт Team TV телеканалына, Булат сиңа, безне хөрмәтләп чакыруыгыз өчен. Без инде бу тапшыруда икенче мәртәбә катнашак тагын безгә рәхәт. Гади үзебезчә нәрсә телисе килә инде. Барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек. Менә ул берсе 24 сентябрьдән 12 декабрьгә кадәр Башкортстанда булабыз. Хөрмәтле Башкортстан тамашачылары, сезне барыгызны да үзебезнең концертларыбызда көтеп калабыз. Бик күңелле Ишай. булат. Рәхим итегез. Алла бирсә. Рәхим итегез, синең сүзләрең шул булды. Эй, бик зур рәхмәт, бик күңелле булды һәм бик тәмле булыр дип ышанып калабыз. Шулай дуслар, тәмле көрәш бүгенгә тәмам. Зур рәхмәт кунакларыбызга. Инде аларга әйтәм бит, бары иҗади уңышлар, гаилә бәхетле, гаилә иминлеге теләп калабыз. Яңадан яңа җырлары, дуэтлары, клиплары белән синдереп торсыннар. Безнең MTV тамашачысын һәм инде әлбәттә гомумән тамашачыларны без тәмле көрәштән саулашабыз. Бер атнага тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәрдаим MTV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз! TMTV. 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 TMTV.